20 saat 30 minut эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы. Студияда Фәнис Камал, хайырлы кеш, хәзер булачак темалар турында. Елгаға юынтық сулар ағзалар. Идет сброс, речка Летинка. Орша районы халкы мөрәҗәгатьләре буенча экологлар тикшерү нәтиҗәсе Рания Абдрахманова материалында. Татарстанда ягулык сыйфатын тикшерәләр. Менә 26 градуста безнең монда шартлау булмый. Республикада бензин һәм дизель ягулыгы яхшымы? Рүзәл Шарипов белеп кайтты. Россияда иң халыкчан участок полициясы хезмәткәрен сайлыйлар. Иң беренче халыкка якын булырга тиеш, халык белән сөйләшергә, аралашырга, уртак тел табарга кирәк. Илкүләм конкурста Татарстан данын Буадан Рөстәм Хуҗиев яклый. Аңа ничек тавыш биреп була? Тулырак Алия Сабирова. Быел Идел елгасы Сойыкка Куйбышев су саклагычында балык улдыгының 70% хәлек булганы. Су кинәт кимегәч, алар кибеп беткән. Хәзер исә Иделдә балыкның кимүенә китерергә мөмкин. Бүген Дәүләт Думасының экология комитеты утырышында су саклагычлары зонасына кергән территорияләрдә закон таләпләрен үтәү турында сөйләштеләр. Анда Татарстанның экология министры Александр Шадриков видеоэлемташа катнашып проблемалар турында сөйләде. Ул Куйбышев саклагычыннан суны чама белән агызырга кирәк ди. Хәзер Идел елгасында утрауларда барлыкка килде, катерлар, метеорлар йөрүдән туктады. Күпләп балык үлү очраклары да бар. Белгечләр фаразы буенча киләсе язга да су күләме кирәгеннән метр ярымга кимерәк булырга мөмкин. Проблема Россиянең 5 төбәгенә кагыла. Аларда 10 миллионга якын кеше яши. Куйбышев су саклагычының 52% безнең республикага туры килә. Если говорится о рыбах, суны күп агызу нәтиҗәсендә Куйбышев су саклагычында балык улдыгының 70% юкка чыкты. Бу биоресурсларның үрчүен тоткарлаячак. Без элек кабул ителгән су ресурсларын куллану таләпләрен үтәүне сорыйбыз. Моның хакында инде берничә тапкыр әйтелде. Идел Шулман каскады заманында зур галимнәр тарафыннан барлыкка китерелгән. Аннан ничек файдаланасын да алар язып калдырган. Безгә шушы таләпләрне үтәргә генә кирәк. Правила использования водных ресурсов. Если говорить о сбрасных расходах, мы просили 3400 сбрасываться, а 4400 сейчас в среднем сбрасывается с Куйбышева. 1 ноябрьдә Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володин Иделнең сойыгу мәсьәләсен Генераль прокуратура тикшергә тиеш дигән иде. Соның кимүендә ул Росвод ресурсы оешмасы җитәкчелеген гаепләде. Ни өчен булай килеп чыккан? Бу проблеманы хәл итәргә кирәк диде. Чөнки ул илдәге 80 миллион кешегә кагыла. Даже когда лето было более... Бигесе җәй булганда да, яңгырлар яумаганда да суның күләме моның кадәр кимемәде. Шуңа күрә җәй эссе килгәнгә су азайды дип акланулар булырга тиеш түгел. Моның сәбәбе Росвод ресурс оешмасында алар кабул иткән карарлар шушы проблеманы китереп чыгара. Һәм без хәзер бу темага сөйләшергә мәҗбүр. Русгидро выполняла все эти установки. Привели к тому, что у нас сегодня с вами эта проблема стоит и все в колокола бьют. Иделнең сойыгуы мәсьәләсен Рөстәм Миннеханов октябрь башында Мәскәүдә елга транспорт үсешенә багышланган җыелышта күтәрде. Ул чакта Татарстан рәисе су кименгәнлектән кораблар кумга утыра һәм кайбер торак пунктларга барып җитә алмыйлар диде. Социальная напряженность вызвана обмелением Куйбышевского водохранилища. В связи с низким уровнем воды вот в этом году, такая ситуация была в 2010 году. 5 населенным пунктам уже вообще не имеем доступа. Тетюши мы на скоростных катерах, на метеорах не можем подойти. Орша районында кабат елгаларына пичраталар. Бу атнада шундый очрак район үзәгендә теркәлгән. Лекинка елгасында моңа кадәр охшаш хәлләр Шушма, Казан су елгаларында булган иде. Җирле халыкны вакыт-вакыт суның аксыл төскә керүе борчый икән. Гаепне райондагы сөт комбинатыннан күрәләр. Бу чыннан да алар эшеме? Турбадан елгага нәрсә ага? Бүген хәбәрчебез Рания Абдрахманова Орша районына юл тотты. Идет сброс, речка Летинка. Бу кадрларны экологлар 2 ноябрь көнне төшергән. Халык мөрәҗәгате буенча урынга чыккан булганнар. 31 октябрь көнне халыктан жалоба керде. Шушы аксу буйлап менгән идек. Шушы турбага килеп тәртәлдек. Аппагук булмаса да су бүген дә без кайткан вакытта да аксыл төстә һәм аның төбендә шундый ук төстәге утырмалар ятуында күрергә мөмкин. Барысы да турбадан соң. Ягъни елганың искерәгелешендә әнә тегендә су чип-чиста һәм үтә күренмәле, бу ягында инде тоныклана.
Татарстанның экология һәм табигый байлыклар министрлыгының төньяк территория идарәсе белгечләре су үрнәкләре алган. Алар хәзер тикшерелә. Зияны бар, потребление кислородның шушы трубадан агып чыккан өлешендә кенә күрсәтә, 46, истә 100 метр истәрәк, анда 10 тирәсе. Нормада 6-дан истәнрәк, югарырак. Елгадагы суның төсе үзгәрүне беренчеләрдән булып Оршаның Питомник микрорайоны халкы күреп ала. Җәяүлеләр басмасы нәкъ шул Ликинка елгасы аша салынган. Чыга, исере, бик яман чыга. Яма эшегән була бит инде ул молоко. Молоконың обороткасы. Әгәр дә су булганып ага төшеп пычрак була икән, безнең монда исе керә башы иләргә инанын. Суның аксыл төскә керү сәбәбен экологлар турба сузылган сөт комбинатыннан күрә. Якын тирәдә башка юынтык су агызырлык оешмалары юк диләр. Безнең иҗат төркеме төшергән арада урынга комбинатның директоры килде. У Орского молочного комбината заключен договор. Орча сөт комбинатының шәһәрнең юынтык суларны чистартучы оешмасы белән төзелгән килешүе бар. Безнең предприятиедәге барлык пычрак сулар шунда китә. Оннан соң гына агызыла. Димәк, оешманың юынтык сулары елгага берничек тә ага алмый. Безнең белән аралашканда җитәкчелек бу торбаның чыннан да алар предприятиесеннән чыкканын таныды. Әмма ул юынтык түгел, яңгыр сулары агар өчен ясалган диләр. Дәлил итеп торбаның территориядан башлана торган өлешен күрсәтәләр. Да, это всё ливневое. Әмма комбинатның ишек алдында җыелган яңгыр суы ни рәвешле торбадан ак төскә кереп ага? Моның аңлатмасын таба алмадык. Ничек кенә булмасын, экологлар су үрнәкләрен Росприроднадзорга җибәргән. Хәзер анда Орча сөт комбинатына карата 2 тикшерү бара. Беренчесе быел җәй теркәлгән, ул вакытта предприятиенең юынтык сулар торбасы шартлап 1400 квадрат метр мәйданлы басуга пычрак су агып яткан. Хәзер салынган зыян санала. Бүгенге көндә молочный комбинат прокуратура тикшерү буенча локальный очистной сооружениелар төзергә тиеш һәм җиргә килгән зыянны шушы 1400 квадратны бүгенге көндә җыештырып куярга тиешләр. Орча сөт комбинаты эшчәнлеге инде күптән экологларның да, хокук сакчыларының да күз уңында. В ходе проверки было установлено, что на протяжении длительного времени... Тикшерү барышында шуны ачыкладык. Орча районының юынтык суларны чистарту кырылмаларыннан сулар кай вакыт Казан су елгасына аккан. Бу озак вакыт дәвамында була. Алар ни өчен яхшылап чистартылып бетелмәгән? Сәбәбен сөт комбинатыннан килгән юынтык суларда күрәбез. Ягъни кырылмалардагы бактериялар комбинаттан килә торган пычрак суны тиешенчә эшкәртми. Шуңа сөт комбинатына юынтык суларны чистарту кырылмасын үзләренә төзергә кушылган. Эшне башлаганнар инде. Чыкыры казылган, бетон җәйлә, әмма кырылманың кайчан сафка басачагын әйтә алмыйлар. Проект үз акчаларына башкарыла. Ул төзелеп биткәнче Казан суга, аңа ага торган Ликинкага әле күпме зыян салыныр билгесез. Орча районыннан Рания Абдрахманова, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Yollarda Qozanda bilgisiz madde kullanıp ağulangan яшүсмерләр эше буенча яңа фактлар ачыкланды. Без бу вакыйга турында кичә репортаж күрсәткән идек. Исегезгә төшерәбез. 15, 16 һәм 18 яшьлек 3 кешене Бауман урамындагы бинадан ашыгыч ярдәм машинасы алып китә. Берсе комада була, аны 7нче шәһәр хастаханәсенә илтәләр. Балип булмаганнарын дыркабыга салалар. Бүген Эчке эшләр идарәсе биргән мәгълүматкә караганда, яшүсмерләр алкогольне каяндыр кибеттән сатып ала, аны урамда эчәләр һәм күңел ачарга китәләр. Аннары хәлләре начарлана башлый. Кайсыдыр мизгелдә аларның хәле начарлана. Алар егыла һәм аңнарын югалта. Узып баручылар шундук урынга ашыгыч ярдәм хезмәткәрләрен чакырта. Яшүсмерләрне хастаханәгә алып китәләр. Хәзерге вакытта әлеге факт буенча химия токсикология экспертизасы уздырыла, булган хәлнең барлык нечкәлекләре ачыклана. Моннан тыш бәлик булмаганнар өчен җаваплы кешеләр административ җаваплылыкка тартылды. Бүген әлеге вакыйга эзеннән Бауман урамындагы төнге клубның җитәкчесе дә үз фикерен белдерде. Тимур Закиров сүзләренә караганда, ул төндә яшәүче яшүсмерләр аның барында булмаган. Шул ук бинаның 2нче катында фотостудия бар, ул банкет залы буларак та эшли дип белдерде. Һәм әлеге студия вәкилләре 3 ноябрь төнендә залның арендага бирелүен раслады. Происходящее было вообще не у нас. Бу хәл бездә түгел, ул 2нче катта андагы фотостудия бинасында булган. Шуңа күрә аның безгә бер катнашы да юк. Безнең клубыбыз җитди, монда тәртип саклана, сакчылар бар, 18 яше тулмаганнарны кертмибез, андыйларга алкоголь да сатмыйбыз. Белгәнемчә, 2нче каттагы бинаны арендага биргәннәр, оештыручылар, сакчылар чакырмаган булган күрәсең, алкоголь да булган ахры. Каким-то образом организовали вечеринку, видимо, без охраны.
Помимо съемки помещений для мероприятий любого формата, дни рождения. Фотога төшүдән тыш һәр төрле форматтагы кичәләр уздырыла. Туган көн, корпоратив, хәтта концертлар. Клиентлар белән сөйләшәбез, килешү төзелә һәм алар үз чараларын оештыра. Гомумән җаваплылык чараны оештыручы өстендә. Бу килешүдә язылырга тиеш. Димәк, монда килгән өченче затлар өчен без җаваплы түгел, чөнки алар монда рөхсәт ителгән теләсә нәрсә эшли алалар. Берәр нәрсә була калса, администраторлар чара дәвамында без күзәтәбез. Тик менә мондай очраклар барысында күзәтеп бетереп булмый инде. Бәли булмаган балаларына кальян тарта торган урыннарга кертмәскә Татарстанның яңа прокуроры Альберт Суяргулов дәүләт советына шундый канун тәкъдим иткән. Уларның яңа вазифада әле беренче тәкъдиме тартугына түгел, аның исен иснәүдә яшь организмга тискәре йогынты ясый диелә документта. Хәзер бәли булмаганнарга тәмәке дә, кальян да тартуны тыя торган федераль закон гамәлдә. 2021-22 елларда Татарстанда 60 бала бу законны бозып җаваплылыкка тартылган була. Яшүсмерләрне кальянлы урыннарга кертмәү нәрсә бирәчәк? Төрле фикерләрне Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады. Өлкәннәрнең кальян төтенләткәнен балалар һәм яшүсмерләр күрергә дә, яннарында иснәп утырырга да тиеш түгел. Аларны мондый урыннарга кертмәскә кирәк. Татарстан прокуроры Альберт Суяргулов парламентка тәкъдим иткән канун проекты шуны күздә тота. Кальян хезмәте күрсәтелә торган барлык урыннарда кальян тарту өчен махсус көйләнгән аерым бүлмәләре булган җирләргә бәлих булмаган балаларның йөрүе, ул аларның никотинлы матдәләрне кулланып карау теләге уятырга мөмкин. Бу сәламәтлеккә зыян салам. Мондый урыннарда тарткан кеше янында утырып, төтен иснәүнең зыяны зур. Моны табиблар да искәртә. Алар бу закон тәкъдимен күптән көттек диләр. Курение кальяна вредно. Кальян өлкәннәр сәламәтлегенә дә төзәтеп булмаслык зыян сала, балалар турында әйтеп тә торасы юк. Кальян төтене тәмәкегә караганда үпкәгә тирәнрәк үтеп керә. Табак янганда ул уртача 450 градуска җитә. Күмер үпкәләрне акрын гына яндыра. 1 сәгать кальян тарту 150 тәмәке тарту белән бер. В среднем 150 выкуренных сигарет. Организмга мондый зыян салынуны белә торып, нигә балаларны кальянлы урыннарга алып барырга? Татарстанда бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Ирина Волынец бу сорауны әти-әниләргә бирә. Еш кыналар үзләре дә сизмәстән кыз улларын начар гадәткә өйрәтә ди. Родителям не только в общественном месте, но даже Әти-әниләргә җәмәгать урыннарында гына түгел, өйдә балалары янында алкоголь, тәмәке, кальян тартырга ярамый. Алар сабыйларны үз үрнәгендә тәрбияли булып чыга. Балада бәйрәм, исерткеч ичемлекләр, тәмәке кабул ителә башлый. Какое-то счастливое событие, объединение семьи. Без Казан үзәгендәге кальянлы кафеларның берсенә бардык. Аның хуҗасы Минтимер Нугманов. Ул элек Казанның яшьләр эшләре комитеты рәисе булып торган иде. Прокурор тәкъдименә хәзер урта һәм кече бизнес күзлегеннән карый. Поняли, что там речь идет о запрете нахождения несовершеннолетних вместе с родителями. Яңа тәкъдим бала әти-әнисе белән булса да кальян тарта торган урыннарга аны кертмәүне күздә тота. Әти-әниләрнең ял итәсе килә. Ни өчен алар балалары белән утыралмаска тиеш? Әгәр алар бу рәвешле балаларны тәмәке тартмаска өндиләр икән, ялгышалар. Чөнки бала барыбер эзләп табып тартып карыячак. Әлеге канун проекты кабул ителгән очракта да һәр кальян кафесы ишеге төбенә полиция бастырып куеп булмый. Кем контрольдә тотачак ди икенче кафе хуҗасы? Чөнки һәр эшмәкәр беренче чиратта керем алу турында уйлый. Наверное, было бы правильно прийти к какой-то системе лицензирования, да? Бу очракта ниндидер махсус система кертергә кирәк дип саныйм. Әйтик, закон кабул ителсә, кальян тарту урыннарына балаларның керүе ачыклана икән, ул вакытта эшмәкәр лицензиясыз кала, эшли алмый. Менә шундый кискен чара керткәндә генә мондый закон үтәләчәк. Это вот, например, отработанная хорошая схема, да, когда ты продал алкоголь несовершеннолетним, у тебя лишили лицензии, все, ты не можешь продавать. Без сораштырган яшьләр кальян тарту һәркемнең үз эше дисә, өлкәннәр тыярга кирәк дип саный. Если человек хочет курить, он сделает это любым путем. Риза түгел. Балаларга кальян тартырга. Балаларга да лучше тартмаска. Вообще да кирәкми балалар өчен бөтенләй дөрес әйбер түгел. Балаларны җүләндерергә бит инде. Әле күптән түгел генә җәмәгать урыннарында тәмәке тарту рөхсәт ителә иде. Закон белән тыйгач тәмәкесез мөхиткә җәмгыять бик тиз ияләште. Хәзер хәтта ничек алай яшәгәнбез дибез. Яшүсмерләргә кальян тарту урыннарына керүне тыю әлеге закон проектында гына. Ул кабул ителсә, аңа да яраклашасы кала. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.
Татарстанда сатыла торган бензин сыйфатлымы? Бу сорауга жавап эзләп республикадагы ягулык салу станцияләрен тикшерәләр, белгечләр һәм машина йөртүчеләр зарлануларын дәвам итә. Хәзер Татарстанда федераль, төбәк һәм шәхси компанияләрнекендә кертеп исәпләгәндә 900 ягулык салу станциясе эшли икән. Сыйфатсыз товарга кайда күбрәк юлыгалар, гаеплеләр ачыкланган очракта ничек җавап тотачакларын Рүзәл Шарипов белеште. Илфир Нәбиев еллар буе ерак юлга йөри, илнең кайсы гына төбәгендә булмаган. Соңгы елларда ягулык сыйфаты бөтен җирдә дә яхшырды ди. Әмма начар бензин салдырып, машинасының двигателе ватылган очраклар булган. Татарстанда әйбәт инде. Пермский крайда булдым. Бик начар. Тюмень якларында тоже шулай ук. Мин моннан әйбәтләп тутырып салып китәдерем. Башка машина йөртүчеләрдән дә сораштык. Күбесе бензиннан канәгать, әмма араларында зарланучылар да очрады. Выходных лучше не заправляться. Мин ял көннәрендә ягулык салмаска тырышам, чөнки ул вакытта анда башка матдәләрдә кушалар дип ишеткәнем бар. Ишеткәнем бар, но минем тут проблем булмады. Шуны шул именно бензин белән. Трасsalар лучше шикелле. Карымнара хәтле җиргә хәтле җирим. Мин үзем шофер булгач, автобуста җирим. Yok, problem kurgan yok. С одного пистолета по 2 литра. Бензин сыйфатын даими контрольда тоту өчен республикада ел сайын айлык игълан ителә. Ягулык станцияләрендә бензинның һәр төрен 2,5 литр алалар, әмма аның кайдан икәнен язмыйлар. Бу нәтиҗәсе гадел булсын өчен эшләнә. Ягулык станцияләрендә алынган үрнәкләрне шунда ук лабораториягә алып киләләр, һәм инде аларны монда төрле күрсәткечләрдә менә шушы җайланмаларда бәялиләр. Дизель ягулыгын 7, ә бензинны 6 күрсәткеч буенча анализлыйлар. Беренче чиратта ягулыкта күкерт, сумала күләмен тикшерәләр, үзлелеген бәялиләр. Без үрнәкнең ничә градуста януын ачыклап карадык. Дизель ягулыгын салабыз тигелгә, аппаратка куябыз. Шуннан соң бу анализны бу полуавтомат эшләнә торган анализ инде. Шуннан бу аппаратта бу дизель ягулыгы җылына. Бunda менә карыйбыз 26 градуста. Безнең монда шартлау булмый әле. 40-тан түбәнрәк градусларда вспышка була икән, бу ягулык уже брак исәпләнә. Татарстанда 80 станциyaдан 220 үрнәк алганнар инде. Әлегә шикле сыйыклык ачыкланмаган. Илдә бензин сыйфаты суднолар өчен ягулыкны сатмый башлагач яхшырды диләр. В 2005 году было до 30%, с 2005 елларда сыйфатсыз бензин 30%ка җитә иде. 2010 елларда хәл тотрыкланды һәм хокук бузулар 4%ка калды. Соңгы елларда гомумән 1%ка төшеп бетте. Хәзер көндәшлек көчле бит. Җитештерүчеләргә сыйфатсыз товар тәкъдим итү отышлы түгел. Шуңа хәзер районнардагы кичкенә станцияләрдә генә бензин начар булырга мөмкин. Хокук бузучыларга штраф салалар. Компанияләр еллык табышның 1%-ын ким дигәндә 500 мең түләргә тиеш. Сумманы арттыру бензинның сыйфатын күтәрергә ярдәм итте дип белгечләр. Рүзәл Шарипов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Быелның октябрь дөньяда һава торышын күзәтә башлаганнан бирле иң җылысы дип табылган бу айда планетада уртача температура 15,3 градус булган, ягъни гадәттәгедән 1,7 градуска югарырак. Октябрь ае 2023 елда температура рекорды куелган 4нче ай булды. Татарстанда әлегә ноябрьдә узган елларга караганда җылырак. Бу атнада республикада кар яумаячак, бүген һәм иртәгә бераз яңгыр көтелә һәм 9 градуска кадәр җылыта диләр. Татарстанда законсыз мигрантлар саны 3 тапкырга арткан, Россиянең дәүләт телен белергә теләүче чит ил гражданнары 2 тапкырга кими. Миграция мәсьәләләре, мәшгульлек һәм ассимиляция проблемалары хакында Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Татарстанда забота о своих үзебезнекеләрне кайгырту дип аталган бердәм интернет сайты эшли башлады. Анда безнең республикадан СВО зонасына китүчеләр, аларның якыннарына ярдәм, бу ярдәмне алу өчен кайда мөрәҗәгать итәргә, нинди документлар җыярга кирәк, барысы да аңлатылган. Сайт әлегә тәҗрибә рәвешендә генә эшли, мәгълүмат даими яңартылып торачак. Моннан тыш, Телеграмда чат-бот та барлыкка килде. Аның аша сорауларга тиз арада җавап алырга мөмкин. Әлегә мәгълүмат ресурсларына экрандагы QR-код аша күчәргә мөмкин булачак. Россиядә иң халыкчан участок полициясе хезмәткәрен сайлыйлар. Әлегә конкурста Татарстанны Буадан Рөстәм Хуҗиев тәкъдим итә. Бу өлкәдә ул 4 ел эшли. Аның участок территориясендә 13 авыл һәм 3000 кеше бар. Республикада аның яклаучы инспекторы белән Алия Сабирова аралашып кайтты. Сәнмесез? Миңа материаллар бар микән?
Буа участогы полициясы хезмәткәре Рөстәм Күҗиевнең һәр эш иртәсе шулай халык мөрәҗәгатьләрен караудан башлана. Гадәттә гаризалар гаилә низаклары, күршеләр арасындагы бәхәсләр, урлау очраклары белән бәйле. Хукук сакчысы булу Рөстәмнең балачак хыялы. Кайбер туганнары да бу өлкәдә эшли. Төрле ситуация булды инде, алар ситуациялар истә кала. Менә Тимбай авыл җирлегендә бер өйгә кереп, әйберләрен урлап чыкканнар иде. Безгә мөрәҗәгать иттеләр. Менә мин үземә һәм полициягә сообщениесен алып, шушы ни буенча эшне алып бардым һәм кемнәр урлаучылар табылды. Быел гына да участок полициясы хезмәткәре 9 җинаять ачыклаган, 89 административ эш буенча беркетмә төзегән, атнасына 3 тапкыр халыкны кабул итәргә дә өлгерә ул. Иң беренче халыкка якын булырга тиеш, халык белән сөйләшергә, аралашырга, уртак тел табарга кирәк. Ситуацияда да менә вызовларга да, чакыруларга баргаштан соң кешенең эчке дөньясын белеп, аңлап, аның проблемасына тыңлап, дөрес нәтиҗә чыгарга тиеш. Монда һәркем аның ярдәмен тоеп яши. 4 ел эчендә Рөстәм инде дистәләгән кешегә булышкан. Бер баланың нен велосипедын урлап киткәннәр. Изли таба алмадык. Аннары мөрәҗәгать иттек участковыйга. Ул велосипедны тапты. Төрле вакыт була бит тормышта, ялгышларда була, җинаятларда эшләү була. Но менә ул һәр вакытта аның принцибы менә бу ялгышкан кешеләрне катгый җәза бирү түгел, аларны дөрес юлга бастыру ягында. Рөстәм Күҗиев хәзер Татарстанда аның ил күләм конкурста яклый. Каждый кешенең койгасына үзе кирип китә, и пока вот не разберется, ул обратно отделга кайтмый материалы белән. Хәзер Россиянең иң халыкчан участок полициясы хезмәткәрен сайлау бара. 10 ноябрьгә кадәр якташыбыз Рөстәм Күҗиевка тавыш биреп була. Моның өчен сылтама экранда күрсәтелгән. Алия Сабирова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстан Фәннәр академиясендә бер юлы 3 китап тәкъдим иттеләр. Барысы да археологик өйрәнүләргә нигезләнгән. Идел белән Урал арасындагы зур территориядә борынгы венгрлар яшәгән. Шуңа күрә бу өйрәнүләр Венгрия галимнәре өчен дә кызыклы. Бүгенге очрашуда аларның Казандагы консулы катнашты. Шулай ук онлайн форматта галимнәр элемтәгә чыкты. Әлеге басмалар 896 елга кадәр, ягъни венгрларның хәзерге Венгрия территориясендә урнашканга чаклы яшәеше турында мәгълүмат бирә. Казу эшләре барышында табылган көнкүреш әйберләре безнең җирләрдә венгрлар нинди из калдыруы турында сөйлиде. Китаплар археологик өйрәнүләргә нигезләнгән. Алексеевск районының Олы Тигәнәле авылы янындагы каберлекне 1974 елдан башлап 10 ел өйрәнәләр. 9 гасырга караган 150 каберлек табылган. Шул тикле уникаль каберлекләр яхшы сакланганнар, әмма бузылган урыннарда бар инде, шулай булырга тиеш тә. Чөнки алар бит күбесенчә менә кыйммәтле әйберләр белән күмгәннәр. Көмештән ясалган башлыча бизәү әйберләре хатын-кызларның, ирләрнең инде шул сугыш кораллары. Бу материалларның бер өлеше 40 ел элек Будапештта немец телендә басылып чыккан була. Икенче өлеше профессор Альфред Халиковның кулъязмаларында сакланган. Алар белән хәзер Идел һәм Урал арасында Бөек Венгрия дип аталган китапта танышы була. Хезмәтне әзерләгәндә Венгрия галимнәре дә булыша. Безнең өчен әлеге китап бабаларыбызның ничек күчеп йөрүе турында төгәл мәгълүмат бирүе белән кадерле. Бу өйрәнүләр халыкара дәрәҗәдә мөһим. Тагын бер китап Пенза өлкәсенең Армеева авылы янындагы каберлекне өйрәнү материалларын туплаган. Анда шулай ук 70 елларда Альфред Халиков җитәкчелегендә археологик өйрәнүләр алып барылган. Басманы шәкертләре бастыра. Искәндәр Измайлов ул елларда казу эшләрендә әле студент буларак катнаша. Кому принадлежит? То есть кто оставил такой обряд? Җирләгәндә кабер казымаганнар, күрәсең мәетне яндырганнар. Бу йоланы кем калдырган, булгарлармы, венгрлармы, башка халыкмы? Бәхәсләр күп булды. Соңгы елларда буртаслар дигән фикер өстен чыга. Алар кемнәр, кайдан килгәннәр? Бу да кызыклы. Мариэлдан археолог Татьяна Никитина борынгы каберлекләрдә табылган билбаулар каталогын китапка туплаган. Анда да борынгы венгрлар изе бар. Акцент делаем на многолетнюю устойчивую. Идел Урал төбәгендә модерларның килеп чыгышына бәйле археологик эзләнүләр, архив материаллары бүген урта хезмәттәшлекнең бер өлеше булып тора. Казан фәнни мәктәбе галимнәре бу теманы теория һәм гамәли өйрәнүләргә нигез сала. Культурные, научные связи между Венгрия белән Татарстан арасында фәнни элемтәләр күптәннән килә, бигрәк тә археологиядә. Соңгы елларда безнең галимнәр арасында хезмәттәшлек тагын да ныгыды. Бу китаплар белән Фәннәр академиясенең археология институты сайтында да танышып була. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.
Бұрынғы юлаларына тіліне милли мирасын соқлауда ауылының ролі бик зора. Шүпрәлі районының Түбәншәке ауылы мәктәбендә хәтер бизәге деп аталған фәнни конференция узды. Ул шушы җирлектә туган атаклы тарихчы, мәгърифәтче Ходи Атласы истәлегенә багышлана. 3 елдан аның тууына 150 ел булачак. Илдар Сафиуллин дәвам итә. Шамил Мәбинов кунакларны гармон уйнап каршылый. Әлеге көй үзе язган Түбәншәке авылы турындагы җырныкы. Шамил әфәнде гармоннар коллекциясы туплый. Менә монда 32 уен коралы. Мәдәни мирасны саклауның бер күркәм күренеше бу. Түбәншәке мәктәбендә үтүче фәнни конференцияда Казаннан килгән белгечләр чыгыш ясый. Алар уку-укыту барышында балаларда туган телгә кызыксыну уяту турында сөйләшә. Менә халык кәсепләрен үстерү өлкәсендә без нинди эшләр эшли алабыз бергәләп, яшь буынга аларны ничек итеп менә тапшырырга була, нинди чаралар үткәрергә була. Конференцияда Шүпрәл районындагы тарих һәм татар теле укытучылары җыелган. Эльвира Габайдуллина Үбәй авылында чуаш балаларына татар теле укыта. Бүген монда тәҗрибә тупларга килдем ди. Безгә зур файда, балалар өчен дә зур файда ул, үзебезгә дә. Менә киләчәктә шундый чаралар күбрәк булса иде, менә балаларны бигрәк тә кызыксындырырга кирәк. Түбәншәке авылында атаклы мәгърифәтче, тарихчы Ходи Атласы дөньяга килгән. Әлеге чарада аның якты истәлегенә багышлана. Ул безнең татар халкының күренекле чын мәгънәсендә улы, зур шәхесе, милли каһарманы буларак, аны республика күләмендә билгеләп үтәргә җыенабыз. Ходи Атласы менә ул татар халкының үз милләтенең гореф-гадәтләрен саклауга, аның тарихын сакларга, аның телен сакларга бик күп көч куйган кеше. Авылның тарихын, мәдәниятен һәм йолаларын өйрәнү өчен без мәктәптәге туган якны өйрәнү музеена керәбез. Монда 1000ннан артык экспонат тупланган. Менә төрле гасырларга караган сәгатьләр саныгына 10тәдән артык. Вакытлар бик тиз узса да, иң мөһиме милли мирасыбызны һәм гореф-гадәтләребезне саклап, яшь буынга тапшыру ди бүгенге чарага җыелучылар. Бу авылда туып үсеп, республика ил үсеше өчен зур тырышлык куйган данлыклы шәхесләр дә шактый. Ходи Атласының таш безнең авылыбызда тагын күренекле якташларыбыз күп. Шуларның берсе халык артисты Ильясов Рафаил абый, Таиф компаниясының генераль директоры Шихабуддинов Альберт Кашапович, шушы авылда туган, шушы мәктәптә укыган. Конференциянең программасы бик бай. Кунаклар музей белән таныша, укытучылар киңәшмә үткәрә. Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Нәҗип Нәккаш тугралар һәм шамаилләр турында сөйли. Монда төп урынны алып тора татар милләтенең улуг шәхесләр дигән серия. Ул башлана безнең Шихаб Мәрҗәнидән. Шихаб Мәрҗәни, Риза Фәхретдин, Гаяз Исхакый, Габдулла Тукай. 2026 елда Ходи Атласы туының 150 еллыгы билгеләп үтеләчәк. Аңа кадәр Түбәншәке мәктәбен капиталь ремонтларга һәм уку йортына Ходи Атласы исемен бирергә, шунда ук һәйкәлен куярга җыеналар. Мәгърифәтченең музеенда ачырга ниятлиләр. Район үзәгендә яңа урам Ходи Атласы исеме белән аталыр дип көтелә. Шүпрәл районыннан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Казанда халык сәнгате һөнәрчелеге техникумы ачылганга 60 ел юбилейның милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына туры килүендә тирән мәгънә бар ди директоры Рушания Саубанова. Уку йорты борынгы халык һөнәрчелеген саклап калуда һәм осталар әзерләүдә зур роль уйный. Татарстанда гына түгел, бар дөнья буйлап халкыбызның зауыклы сәнгатен таныта. Юбилей уңайыннан техникумда белем алучы һәм чыгарылыш студентларының кул эшләнмәләре күргәзмәсе оештырылган иде. Соңыннан бәйрәм сәхнәдә дәвам итте. 1963 елдан уку йорты 12 меңгә якын белгеч әзерләп чыгарган. Зәркән осталары, тегүчеләр, рәссамнар һәм башка декоратив сәнгать белгечләре. Техникум җитәкчелегенә Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиевның рәхмәт хатын Яңарыш фонды башкарма директоры Зөлфия Сунгатуллина тапшырды. Аккышлар тиздән җылы якларга очып китәчәк. Ерак юлга кузгалганчы канат чарлыйлары бу матур күренешне Чистай районындагы Чиста болын тыюлыгы хезмәткәрләре төшереп алган. Кышларга канат ныгыту өчен тагын бераз вакыт кирәк ди тыюлык җитәкчесе Максим Улыбин. Бу төр аккышларны соңгы елларда республика районнарындагы зур сулыкларда еш күрергә мөмкин. Алар Татарстанның Кызыл китабына кертелгән. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Хәзер реклама, аннары һава торышы турындагы мәгълүматны Хайрат Шамс җиткерер. Сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Хайрат Шамс.
Татарстанда бу көннәрдә һава торышы үзгәрмәячәк диярлек. Яңгырлы һәм җылы булачак. Хәзер тулырак. Бары тик ноябрь азагына кадәр Данил Мастердан үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирә аласыз. Яңа, сезнең размерлар белән эшләнгән кухня яки шкаф күпе турында хыялланасыз икән, иртәгәгә калдырмагыз. Бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 2-167-166. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Кукмара, Байлар сабасы һәм Яшел Үзәндә болытлы була. Яңгыр явачак. Көндез температура якынча 8 градус җылы, төнлә 6 градус. Бу Тәтеш һәм Кайбышта да яңгыр көтелә. Көндез 8 градус, төнлә 4 градус. Аксубай, Мамадыш һәм Чистайда болытлы, явым төшеп. Көндез 7-8, төнлә 4-5 градус җылы. Яршаллы, Әгерҗе һәм Сарманда болытлы булачак. Көндез 6-7 градус, төнлә 4 градус җылы. Яңгыр фаразлана. Әлмәт, Бөгелмә һәм Азнакайда да болытлы һәм яңгырлы. Көндез +6-8 градус, төнлә +4 градус. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә болытлы һәм яңгырлы булачак. Зөядә яңгыр, көндез 8 градус, төнлә 5 градус җылы. Болгарда да яңгыр көтелә. Көндез 8 градус, төнлә 4 градус җылы. Алабугада болытлы, яңгыр явачак. Көндез +7 градус, төнлә +5. Айверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчеткасы хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Татарстан башкаласында да болытлы, урыны белән яңгыр фаразлана. Киләсе тәүлектә җылы булачак, көндез якынча 8, төнлә якынча 6 градус. Атмосфера басымы нормада, терекөмеш баганасының 750 мм. Көн батыштан уртача тизлектә җил, дымлылык 82%. Җирнең магнит кыры тотрыксыз. Алдан фаразлаулар буенча җылы һава торышы республикада атна буе диярлек сакланачак. Әлегә менә шулар. Сау булыгыз.